Әлеге видео язманы карарга утыручы барча милләттәшләремне дә сәламләп, хәерле имин көннәр телим. Бүген тапшыруга килгән бар котлау хатларын да актарып, беренчеләрдән булып экраннар алдына Ульяновск өлкәсе Иске Кулатка эшчеләр поселогында гомер кичерүче үрнәккә куярлык гүзәл ханым Фәрида Абдулхай кызы Рахматуллинаны чакырып алам. Нәк бүген 12 март көнне ул үзенең 50 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Бар якыннары бергә җыелып, әлеге онытылмаслык гомер тантанасы белән ихластан аны безнең тапшыру аркылы котлыйлар. Беренчеләрдән булып Газиз әнисе Фатыма Якуб кызы Абушаева язган. Хатым шатлыклы эчтәлекле булса да, нишләптер күзләрдән яшьләр йөгерә бүген. Шулай шул, бәхеттән дә адам баласы йылы икән. Өстәвенә, бу күз яшьләре тагы да кадерле булып, битемне чылата. Олы бәхетем ул алтын алмам, күз нурым, җаным дәвасы булган кызым Фәридәмнең матур юбилеена ирешү. Ниһаять инде ул да ярты гасыр бу галәмдә гомер кичерә. Кайчан гына сабый булып, якты дөньяга туган кызым үзе ана да, әби дә булырга өлгерде. Фәридәмне артык назлап үстермәдек. Абысы янәшәсендә ул шук, шаян малайлар белән бергә уйнап үсте дигәндәй. Бүген аңа карыйм да үземне таныйм. Халкымның иң көчле якларын ул үзенә сеңдергән сыман. Гомердә авырлыкка бирешми торган, юктан барны ясап, яши ала торган олы хәрефтән хатын-кыз ул. Үз тормышын үзе булдырган кеше. Хатын-кыз бер уйласаң ул көчсез, назлы булырга тиештер. Әмма бу Фәридәм турында әйтелгән сүзләр түгел. Башлаган эшен җиренә җиткереп, куйган максатына теше тырнагы белән җир казып булса да ирешә дигәндәй ул. Сүзләрем коры дәлилсез түгелләрдер. Район түләмендә баламны белмәгән кешеләр юк. Аның сыман булдыклы эшмәкәрләр санаулы. Гомердә кеше рәнҗетмичә, хәләл малы белән ризалашып, булганына шөкер кылып гомер кичерә. Аның ике яклап туганнарны да хөрмәтләп яшәве таң калдырырлык. Хәленнән килгәнчә ярдәм итеп, игътибарын, җылы сүзен кызганмыйча гомер сукмагы буйлап атлый. Аның гаделлеге, сабырлыгы, каты, әмма туры сүзле булуы да күпләрне җәлеп итә. Шуңа да аның янәшәсендә һәр вакыт дус туганнар күп. Мин дә бик моңа шатланып гомер кичерәм. Алтын алмам, күз нурым. Күпме генә синең турында сөйләмием, барыбер сүзләрем аз сыман тоела. Аналар аяк астында җәннәт ди. Раббым, шушы балама ике дөнья җәннәте дә күрергә насыйп ит. Ул шиксез анарга лаеклы. Газиз кызым, ярты гасыр гомер, горур килеш алга атлыйсың. Зур хәрефтән бала, ана исемен син лаеклы килеш саклыйсың. Хәлең әни диеп иртә белән иңнәреннән килеп кучасың. Бер тик тормый нидер эшләп бары, ашыгасың һаман, часың. Кызың өчен ана үрнәге син, оныгыңа назлы әби дә. Моңайтмасын йомшак күңелеңне балакаем алда берни дә. Рәхмәт сиңа, кызартмадың йөзем, минем кызым диеп дан йөртәм. Елга сине озатып куям да мин, исән генә кайтсын дип көтәм. Беләм балам, арыйсың да көчле, сер бирмәскә миңа тырышып, елмаясың. Кайчак кешеләр аша, тик мин сизәм моны кояшым. Тормыш куып, онытма үзеңне. Әниеңнән изге дугалар, яратып мин хөрмәт итәм сине. Ана өчен бәхет, балалар. Хөрмәтле Фәрида Абдулхаевна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Туса рәхмәт укыйм Ходаема, якыннарга минем кирәк булганыма. Авыр чакта бирешмичә атлаганыга, мин уйлаган өметләрне аклаганыга. Рәхмәт Ходай, яшәп көче биргән өчен. Сигәне ярым, мине өзеп сөйгән өчен.
Башымны шатлыкларга тиргәнеңә Рәхмәтләрем әйтеп туя аламыйм Күңел тулы шатлык яшен туя аламыйм Рәхмәт Ходай яшәү көче биргән өчен Әни булып бик бәхетле иткән өчен Адам баласы әле яңа гына җир йөзенә аваз сала. Күркле балачак еллары аның яшь үсмер, аннары яшьлек чагына үрелеп, сизелмичә гомер уртасына илтә. Фәридә Абдулхаевна Рахматуллинаны алтын юбилее белән алда тормыш иптәше Рушан Набиуллович, яраткан кызы Ләйсән, кияве Руслан һәм татлы оныгы Амелишкада котлап китергә ашыгалар. 32 ел элек мин үземнең кадерле кешемне очратып, матур гаилә кырдык, дип яза хатта Рушан абый. Бүген бәйрәмен көнне күңелемне актарып, йөрәгемнән чыккан сүзләрне туры килеш җиткерәсем килә. Әле яры язмыш миңа сине язган. Беренчедән, кайнанама шундый хатынымны тәрбияләп үстергәннәре өчен рәхмәт әйтәм. Гомер барышында без күп тапкыр тауларга да мендек, тау астына да төштек дигәндәй. Хәзер ачыктан ачык аңлыйм. Әгәр Фәридәм янәшәмдә булмаса, мин бүгенге якты көнемә ирешмәгән булыр идем. Аның әйткән сүзеннән чыгарга уем да булмады. Хата кимчелекләрем күп булса да, пәйгамбәрләр сабырлыгы белән тулган хатыным һәр вакыт мине аңлап, тыңлап, гафу итеп яшәде һәм яши дә. Мәхәббәт җимешебез булып туган кызыбыз Ләйсәнне яратып үстердек. Аның якты киләчәге өчен миннән дә күбрәк көчен Фәридә куйды. Һәм мин моның өчен дә аңа рәхмәт укыйм. Ни генә булса да, ул мине, ирне ир итеп, хөрмәтләп яши белә. Шуның өчен тагын бер тапкыр рәхмәт сиңа алтыным. Бүген инде гомер уртасына сөенеп яшәр өчен алтын оныгыбыз бар. Амелиябызга карыйм да гомерләр зая узмаган икән дип аңлыйм. Олыгайды әкрен генә икән, гомернең көзенә керәбез. Тормыштагы тырышлыкны хәзер бала, оныкларда күрәбез. Гаиләдә хатын-кызны муен диләр, ирләр олы башлар булса да. Кайда барды муен, шушы якка борылалар буйсынмаса да. Син дә җаным, үрнәк хатын булдың. Матур тормышыма зур рәхмәт. Булсын безнең алгы гомеребез бары матур, бары тик рәхәт. Әни дип фәрештәләрне атылардыр. Әйе, фәрештәләрне. Чөнки аларныкы сыман әниебезнең күңеле саф, куллары барыбызны кочарга җитәрлек киң һәм йомшак. Аның карашлары Ләйсән яңгырыдай җылы, тавышы чишмә чылтыравыдай ягымлы. Мин бала чактан ук бернигә мохтанмыйча, әниемнең олы тау ышыгында, әтиемнең күз карамагында патшалар кызлары сыман үстем. Олыгайгач та мәктәпне тәмамлап, уку йортына кердем. Аннары яраткан кешемне очратып, гаиләмне кырдым. Гомеремнең һәр адымында әнием минем янәшәмдә булды. Бүген дә ул, кирәк булса, чакрымнар санамын. Бер шалтыратуда Казан белән Кулатка арасын якынайтып, очып килеп җитә. Җиргә кадәрле иелеп, сиңа рәхмәт укыйм фәрештәм минем. Амелиясы да аны үлеп яратып көтеп тора. Авылга кайтыр өчен минутлар саный дигәндәй. Әниебезнең алтын куллары бер кайчан тынды белми.
Ул безнең бик тырыш, бик уңган хатын. Гел безгә ярдәм итә. Һәм бу дөньяда бары балам, оныгым өчен генә яшим дип әйтә. Без аңа мең рәхмәтле кадерлебез. Кияве белән дә ул уртак тел тапты. Аны үз улы итеп күрә белә. Сүзләре һәр вакыт килә аларның. Шуңа да Руслан икенче әнисе итеп аны яратып хөрмәтли. Рәхмәт, әни. Миңа гомер бирдең. Төн йокламый мине үстердең. Ялгыш кына ширләп киткән чакта балам диеп җылап üzелдең. Гафу ит син. Әгәр икән ялгыш мин елаткан булсам тормышта. Төрле хәлләр булды, газизкаем, Ходай язган синең язмышта. Син гомердә авыр суламадың, зарланмадың биргән язмышка. Бүген балакаең рәхмәт әйтә. Яшә әле безнең шатлыкка. Котлы булсын матур юбилеең. Алар кабатланмый яңадан. Котлау белән кабул ит рәхмәтләр. Барынып һәм сөйгән баладан. Хөрмәтле Фәрида Абдулхаевна, шын күңелдән бар теләкләргә дә кушылабыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз. Uçraşabız birgə bik sirək. Həllərin işik biyib, deyib sırağanşı, bir kureşi bu tırı kirək. Ni gülə gitsək də, ni tələsək də az, sina sələmətlik baylıqını. Sin bitən key şuşı, şuşı bütün büləklərə layıqlı. Bugündən keysinin biraz eğlenendir başında. Beyremiz telleri hazırlanyan indi, balaların tıra karşında. Ni güle gitsek de, ni dilesek de az, sina selametlik baylıkını. Sin biten key şuşı, şuşı dünyadağı
Шундый олы юбилей көнендә әлбәттә бер туган кардәшләр читтә кала алмый. Бүген Фәридә ханым, абыегыз Фәрит Абдулхаевич, җиңгәгез Гөлфия Якуповна, племянникларыгыз Рөстәм һәм Рафис сезне шулай ук котлап, җылы теләкләргә урап алырга ашыгалар. Бер туганнар. Алар җанга рәхәт, күңелгә җылылык кына китерә торган иң якын кешеләр. Әгәр синең бер туганың бар икән, димәк син бәхетле кеше. Чөнки син гомердә ялгызлык күрмәссең. Шатлыкларың булса, икеләтә артыр, кайгыларың булса, аларны бүлешерлек кешең булыр дигән сүз. Минем дә сыкланырлык, горурланырлык яраткан сеңлем бар. Безне әти-әни бала чактан ук хезмәтне сөяргә, тырышып эшләргә, кешеләр янында ким-хур булмас өчен үз тормышыңны үзең сөрергә өйрәтте. Яшь чакта моны аңламасак та, хәзер тора-бара үз балаларыбызга да шушы тәрбияне салып, әти-әнигә рәхмәт укыйбыз. Килене Гөлфиягә, минем балаларыма да Фәридә бик якын. Алар өчен җанын да бирергә хәзер булып тора. Шуңа да племянниклары апакаларын аеруча яраталар. Аның кунакка килгәнен яратып көтәләр. Тик тормыш ыгы-зыгылыгы һәр вакытта эштә булу сәбәпле бер төбәктә яшәсәк тә вакытны күп калдырмый. Әмма шуңа карамастан Фәридә сеңелем һәм апабыз гел безнең йөрәктә. Без Хак Тәгаләгә көн сайын шундый якын кешебезне бүләк иткәненә рәхмәт укып шөкер кылабыз. Сеңелем, ул минем беренче сердәшем, җан юлдашым. Бала буларак та ул бик мәрхәмәтле. Кирәк чакта киңәшен дә бирә, вакыты белән санашмый ярдәм итәргә дә ашыга. Раббым, аның ачык күңеле сыман ук алдагы гомере булсын. Бүтән бәла-хазалар күрергә язмасын. Бала оныгының бәхетен күрергә насыплар кылсын. Без аны бик яратабыз һәм әлбәттә хөрмәт итеп яшибез. Фәридәбез ул ут хатын, нык тота гомер атын. Урысча әйтсәң боевой, кыскарак әйтсәң алтын. Сеңелемнең кулларыннан алтын гына коелмый, аның матур йөзләреннән күңелсезлек тыелмый. Өйрәнгән ул гел елмаеп бу дөньяга карарга, һәр вакыт алга омтылып, яктылыкка барырга. Кадерлемә гомерләрнең озыннарын телибез, аның хакта тик иң җылы сүзләр белән сөйлибез. Бәхетле бул, туган көнең шатлык кына китерсен, Аллаһының бәрәкәте мулдан булып түгелсен. Хөрмәтле Фәридә Абдулхаевна, якыннарыгыз матур җырда сайлаганнар, аны тыңларга чакырып калабыз. Ярдәм итә, берәү теләп ярдан итә. Саный тормыш судан ала, утларында үтә-үтә. Гомер үтә, көтә-көтә, нидер өмет итә-итә. Бәхет кошын инде тотам, дигәч кенә очып китә. Гомер үтә, көтә-көтә, нидер өмет итә-итә. Бәхет кошын инде тотам, дигәч кенә очып китә. Күпме ялгыш, ялгышлардан тора язмыш. Хыялыңны, уйларыңны үз җаена бора язмыш. Гомеремне әммә кызып, юк ташлыйсым килми сызып. Судан ала, утка сала, шулай да тормыш кызып. Гомеремне әммә кызып, юк ташлыйсым килми сызып. Судан ала, утка сала, шулай да тормыш кызып. Судан ала, утка сала, шулай да тормыш кызып. Шулай да тормыш кызып.
Чираттагы кытлау сәламен сезнең өчен Фәридә ханым бүген Тольяттида гомер кичерүче апагыз Зәйтүнә Якубовна, тормыш иптәше Дамир Камилевич, кызлары Илмира, Динара гаиләләре белән, Урта Терешко авылыннан абыегыз Рамил Якубович, тормыш иптәше Рәхимә Ризвановна, балалары Гөлнара, Гөлшат гаиләләре белән юллаганнар. Кызы бар кеше бәхетле, ни дисәң дә кызлар нечкә күңелле, мехрибанлы булалар, ата-анасын ташлап калдырмыйлар дигән сүзләрне еш ишетергә туры килә. Апа-сеңелле кешене дә бәхетлеләр исәбендә йөртәләр. Менә инде безнең апабыз Фатыйма Якубовна да олы бәхетле. Чөнки аның күпләргә үрнәккә куярлык кызы Фәридәсе бар. Ул чыннан да эчки яктан да, тышкы сыйфатлары белән дә бик гүзәл кеше. Гаиләсендә булдыклы хатын да, әни дә ул. Безнең хакта кайгыртып яшәгән олы җанлы якыныбыз да. Ул шатлыкта да, кайгыда да иң беренче булып килеп җитә. Ата-ана кадерендә, кардәшлек кадерендә яхшы белә ул. Тормыш иптәше белән алар җитәрлек авырлыклар аркылы уссалар да, мәхәббәтләрен саклап калып, бер-берсен яратып матур яшәп киләләр. Алда да Раббым бәхетләрен күпсенмәсен иде. Матурыбыз безнең. Кытлыбыз сине туган көнең белән. Шундый ук акыллы, тәүфыйклы, мәрхәмәтле, тәртипле, уңган, булдыклы, сөйкемле, тыйнак, мәрхәмәтле, ярдәмчел, яхшы булып кал. Син безнең киләчәгебез, без сиңа бик ышанабыз. Әле бик яшь булуган карамастан барысын да булдырасың. Ходай сиңа саулык, сәламәтлек, бәхетле озын гомер, шатлыклы тормыш бирсен. Юлыңда әйбәт, акыллы кешеләр генә очрасын. Без сине бик яратабыз. Кытлы булсын сөеклебез юбилеең, яз башында җиргә тугансың. Шуңа микән безнең кадерлебез җәй кояштай җылы булгансың. Барыбызга күңелең гөлшат синең, киңәш, ярдәм кулы сузасың. Безнең өчен утлар, сулар кичеп, җаныңны бирердәй буласың. Гомерләрең синең тыныч узсын, килмәсенче кайгы борчулар. Юктыр синең сыман матур кеше, юктыр синдәй гүзәл сылулар. Кытлап туган көнең белән сеңелебез изге теләкләрне теләдек. Бу теләккә матур җырларны да бүләк итеп сиңа бәйләдек. Кадерле Фәридә Абдулхаевна, якыннарыгыз теләкләре чынга ашып, бәхетле гомер кичерегез. Туган көнегез кутлы булсын, алдагы җыр бары сезнең өчен яңгырасын. Ömürler bit isken jiller kebek, Işıp gitip gözüden yoğallar. Suyuk hisi gene jırmını bulup, Turmuş yımgağına uğrallar. Yaşigeli jırlı ömürlerde, Aşık janda tusun balkışlar. Yaşigeli seyip güne, Ukenmeslik bulsun yazmışlar. Ütken ömür geri qaytmay bitur, Yaşik әлі жырлап туйған үшін, Жырлык әлі матур мұңынар себеп, Соңғы сулышыларға қалған үшін. Yaşik әлі жырлық өмірлерде, Aşık жанда тусын балқышылар. Yaşik әлі сүйіп күне, Ukenmeslik bulsun yazmışlar. Жырлап sütik гөмер йомгакларын, Бирелсә дә безгә ул кысыка. Яшик әле җырлы моңлы итеп,
Үтмәсенләр гомер һич юкка яшигәле җырлы гомерләрдә гашык җанда дусын балкышлар яшигәле сөеп кенә үкенмәслек булсын язмышлар яшигәле сөеп кенә үкенмәслек булсын язмышлар Иске Кулаткада гомер кичерүче апагыз Рауза Рызвановна, балалары Наил, тормыш иптәше Кадрия һәм Рамил бүген Фәрида Абдулхаевна сезнең белән бергә шатлыклы көнегезне бүлешәләр. Аларның җылы теләкләрен дә тыңлап китегез. Бүген безнең олы гаиләдә матур бәйрәм. Инде күптән бер туган кардәшем вафат булса да, аның якты эзен дәвам итүче бала оныклары минем балаларым сыман ук бик кадерле кешеләр булып гомер кичерәләр. Бер кайчан да мине якка какмадылар алар. Бу адымнарында киленем Фатыйманың да өлеше зур әлбәттә. Аңа олы рәхмәтемне җиткерәм. Фәридә сеңелем, һәр кемгә ярдәмчел, гаҗәеп сабыр, киң күңелле кеше син. Тормыш үтү кыр аркылы узу түгел. Картлар әйткәнчә, еш кына савыт саба да юганда шалдырды диләр. Ләкин син шушы савытларны шалдырдатмаска тырышучы кешебез булып чыктың. Тормышында булган авыр мизгелләрең бер кайчан кеше сүзенә, кеше күзенә чыгармадың. Тормыш иптәшең белән балагызга яхшы тәрбия бирдегез. Тормыш юлында да тигез, матур гомер кичерәсез. Гаиләгезнең уңган хуҗабикәсе, иреңә яхшы тормыш иптәше, балаларыңа үрнәк әни, туганнарга һәр чак җылы мөнәсәбәт күрсәтүче олы җанлы илаһи зат син. Синең кебек михрибанлы, саф күңелле кешеләр бик сирәк. Киләчәктә дә исән сау булып, бала-оныкларыгыз белән йортыгыз тулып гөрләп торсын иде. Бу дөньяның кызыгы да шушы инде. Үзең чәчкән орлыкларны уңышын җыеп алу. Шуны без сиңа ихластан телибез дә. Тормышыгыз мул, шатлык, куанычларга бай булсын. Сиңа ныклы сәламәтлек, күңел тынычлыгы, балаларыңның, якыннарыңның күңел җылысын тоеп, бары игелекләрен күреп, тигез, бәхетле, озын гомер кичерүеңне телибез. Котлы булсын туган көнең. Күңелеңдә өмет сүнмәсен. Бәхетле бул. Синең бәхетеңә бер кайчан да күзләр тимәсен. Бу юбилей әле тагын бер баскыч, биеклеккә барган юлларда. Сәламәтлек, бәхет һәм уңышлар юлдаш булсын бик күп елларга. Теләгем бер, бәхетең булсын, ярат та яратыл да, хатын-кыз бәхете булсын тормышыңның алдында. Котлы булсын юбилеең, бездән теләк кабул ит. Туганнар белән бергәләп 100 яшеңә кадәр җит. Хөрмәтле Фәрида Абдулхаевна, юбилеегез мөбарәк булсын. Әлеге җырда сезнең өчен. Düşkəndə yazmışның җилләре, Quranlar уйнаса җанымда. Киңәшен бирерлек, бәхетне бүләрлек, иң якын туганнар янымда. Күз яшын тамганда, шатлыктан янганда, хәл белеп сораша туганнар. Юк җирдә алар күп, нарасы бала күп, йөрәкнең хисләрен тойганнар. Яшын тамганда, шатлыктан янганда, хәл белеп сораша туганнар. Юк җирдә алар күп, нарасы бала күп, йөрәкнең хисләрен тойганнар. Бары тик
bir dilek, күпләргә ул кирәк. Аерма язмышта туганнан, аерма язмышта калдырма каргышта. Мин сорыйм ялварып Худайдан, күз яшем тамганда, шатлыктан янганда, калбелек сораша туганнар. Юк җирдә алар күп, нарасый бала күп, йөрәкнең хисләрен тойганнар. Атлаган чагында язмышның таңында, бер кайчан агынмыйм димәгез. Ялгышып эзләрдән, яткынчы күзләрдән, туганлык җепләрен үзмәгез. Күз яшем тамганда, шатлыктан янганда, калбелек сораша туганнар. Юк җирдә алар күп, нарасый бала күп, йөрәкнең хисләрен тойганнар. Күз яшем тамганда, шатлыктан янганда, калбелек сораша туганнар. Юк җирдә алар күп, нарасый бала күп, йөрәкнең хисләрен тойганнар. Юк җирдә алар күп, нарасый бала күп, йөрәкнең хисләрен тойганнар. Йөрәкнең хисләрен тойганнар. Сөйекле, кадерле, якын булган ике тума сеңелем Фәрида Абдулхаевна Рахматуллина бүген алтын юбилейын билгеләп үтә. Аңа кышак шәшкәләр, тау кадәр теләкләр яуса да аз булыр, чөнки ул барысына да шиксез лаеклы. Дип башлана Иске Кулат кешеләр поселогында гомер кичерүче Мавлютовлар гаиләсе. Апагыз Расиме, киявегез Марс, кызлары Венера һәм Алсу гаиләләре белән язган котлау хаты. Фәрида сеңелем искиткеч әйбәт, киң күңелле, туган җанлы, олы йөрәкле ул. Мин аны аеруча якын күрәм. Безне ике як туганнарын да яратып, хөрмәт итеп яши белә. Гаиләсе, баласы өчен өзелеп тора. Бик уңган, булдыклы, тырыш безнең Фәридәбез. Аның белән аралашу җанга тынычлык, күңелгә рәхәтлек бирә. Гомере буе ачык йөзле, тырыш һәм уңган. Алга таба да шулай бергә туганнардай аралашып, шатлык куанышларны уртаклашып, хәлләребезне белеп яшәсәк иде. Аллаһы Тәгалә саулыктан, бүгенгедәй матур, имин тормыштан, җан тынычлыгыннан аермасын. Күз карасында якын, татлы бала анылыңның бәхет тәүфигына куанып, сөеп, тиң ярың белән озын гомер кичерергә язсын. Кадерлебез, бәйрәмең белән шын күңелдән котлыйбыз. Гаилә бәхете, Рушан белән тигезлектә, үзегез төзегән шул матур тормышыгызның рәхәтен күреп, шатлык тулы өегезнең яме булган кызыгызның, ыныгыгызның шатлыгын тоеп, җан тынычлыгы белән бер-берегезне кадерләп, яратып яшәвегезне телибез. Тормышыгыз бөтен, мул, йортыгыз кунакчыл. Сыклангыч тормыш юлыгызның акыл зирәклеге, кул тырышлыгы, сабырлык, уңганлык бизи. Алтын кулларыгыз сызлауны, тынгысыз җаныгыз ару-талуны белмәсен. Саулыкка тиенеп яшәргә, тапкан бәхетеңне югалтмыйча бәрәкәттә, муллыкта яшәргә язсын. Йөзеңдә бәхет шаткалары сөнмәсен. Уй-хыялларың матур, туасы таңнарың тыныч, саулыгың ныклы булсын. Юбилейың котлы, мөбарәк булсын. Рәхмәтләрне сиңа җиткерергә, каян табып җылы сүзләрне. Тигезлектә тулы бәхет белән каршылагыз алтын күзләрне. 50дә бит гомер йомгагының тик яртысы гына сүтелгән. Әле алда зур бәхетләр күптер, язмыштан ул бүләк ителгән. Үткәннәргә үкенмәслек итеп, яшәгәнсең, күпләр соклана. Муллык, бәхет юлдаш булсын һәрчак, яшәгәндә якты дөньяда. Май кояшын урын сипкән кебек, ташып тулып килсен бәхетең. Сәламәтлек, уңыш юлдаш булсын, шынга ашсын хыял өметең. Котлы булсын Фәридә туган көнең, кояш кебек балкый йөзләрең. Кайгы хәсрәт күрми, шатлык белән үтсен синең гомер көзләрең. Хөрмәтле Фәридә Абдулхаевна, алтын төсле кояш сезнең юбилей хөрмәтенә бүген тагын да җылырак яктырта төсле. Нурларында коенып, рәхәтлек сизеп яшәвегезне без дә телибез.
Bulutlarga tasma uristirli yaşın bulutlar üksep tüge aşı yaşın Tuğanlıkның bir üzülse oraları Tizel olmaz erinip sıkırar yaraları Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek Şatlık kilse kaygı tiyse tuğan direk Tuğan bilen turmuş üzügürle bara Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek Şatlık kilse kaygı tiyse tuğan direk Tuğan bilen turmuş üzügürle bara Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Yaşın sifat yuatsa da bulutlarını Bulmaz indi elektrey жылытпаны Tuğan canlar tuğanlıkны yuğaltmasın Tuğan barda yatlar kilip yuatmasın Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek Şatlık kilse kaygı tiyse tuğan direk Tuğan bilen turmuş üzügürle bara Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek Şatlık kilse kaygı tiyse tuğan direk Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Yaşın haman bulutlarını küzülep yürü Bulutlarını rencitkenin elle bilmi Tuğan bilen tuğanla şükür kemigadet Tuğan jibin izmegenni küte cennet Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek Şatlık kilse kaygı tiyse tuğan direk Tuğan bilen turmuş üzügürle bara Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Bu Biksirek kan gruppası. Bugünkü bizde o yok. Minde bar. Biz tuğanlar. Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek Şatlık kilse kaygı tiyse tuğan direk Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Балалар үсеп җиткәч, адам баласының таныш белешләре, туганнарда якын булган кода-кодагылары да күбәя. Бүген Фәрида Абдулхай кызы Рахматуллинаның бердән-бер кода-кодагысы Галимовлар гаиләсе Нил Хусайнович һәм Гөләндәм Фәритовна бәйрәмнең түрендә утыралар. Шуңа алда аларның матур теләкләрен тыңлап китик. Ниләр сөйләп китеп булырсың безнең якыныбыз кодагый хакында. Ул дөньяны бизәгән, тормышны матурайта алган, яраткан тугрылыклы хатын һәм җанын кызганмыйча, йокысыз төннәр, тынычсыз көннәр үткәреп, тиешле тәрбия бирә алган матур бала анасы. Оныгын күкрәгенә кысып, сөеп, назлап, иркәләп яшәүче гүзәл онык әбисе дә. Шуның өстәвенә бар туганнарга карата, дусларга карата мәрхәмәтле кардәш һәм дуста. Синдәй кешеләр бик аз, күңелең дөрестән дә кирләнмәгән. Кеше хәтере саклап, гомердә дә рәнҗетмичә, барысының да нечкә кылларын кадерләп гомер кичерәсең. Син чын хатын-кыз үрнәге. Көн сайын хәлләр белешеп яшисең. Якыныбыз, рөхсәт ит сине бу гүзәл бәйрәмең белән ихластан котларга. Җитте вакыт ял итеп, балалар, оныклар шатлыгы татырга.
Гомере буе син зарлануны белмичә яши торган кеше. Бу алга таба да шулай булсын. Бар яктан да мин синнән тик үрнәк кенә алып яшим, Кудагый. Киләчәк көннәрегез дә тынычлыкта гына узсын. Әбәлә хазалар барысы да сине уратып үтсеннәр. Кадерле Кудагыебыз, 50 яшь ул шатланырлык тантана. Бу чакта хатын-кыз яңа сулыш алып яши башлый. Без сиңа ихлас күңелдән армый-талмый яшәвеңне телибез. Балаларга күрсәткән ярдәмең синең санан бетергесез. Олы рәхмәтләр укып, алдыда шулай бер авыздан тату булып кына гомер кичерик. Балаларыбыз безне шатландырсын. Март айында син туыпсың, язгы кояшка төренеп, шуңададыр болыт астыннан чыккан чәчәктәй күренеп. Авыр сүзләр әйтә белми, кыенлык китермисең. Бер кайчан бер авырлыклар кемгә дә җиткермисең. Таң калабыз, хылкың синең алтын бәясе төсле. Бигрәкләр дә булдың әле син сабыр һәм дә көчле. Алга таба бәхет телик, анысы кирәк тормышта. Истәвенә шатлык белән бирсен Ходай уңышта. Котлы булсын, матур үтсен синең гомер бәйрәмең. Кабул итче кодалардан җыр һәм теләк бәйләме. Хөрмәтле Фәрида Абдулхаевна, махсус сезгә дип җыр яңгыратабыз. Кабул итеп алыгыз. Кабул итеп алсаң иде, изге теләк бәйләмен. Шаулый бүген гөрләп үтә синең гомер бәйрәмең. Яшьләрне дә кызыктырып, яшисең янып көеп. Кемнәр генә әйтсен икән сине 50-дә диеп. 50 дисең, 50 дисең, күзләр генә тимәсен. Бер дә килми әле сиңа 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. 50 дисең, 50 дисең, күзләр генә тимәсен. Бер дә килми әле сиңа 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Ни килсә дә, ни күрсәң дә, калганың юк тукталып. Синдәй кешеләр белән көчле ул безнең халык. Искитәрлек якыннарың, искитәрлек үзеңдә. Бәхетле икәннәрен шул әллә каян күренә. 50 дисең, 50 дисең, күзләр генә тимәсен. Бер дә килми әле сиңа 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Күзләр генә тимәсен. Бер дә килми әле сиңа 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең
Җитәкче булу вазифасы әлбәттә җиңелләрдән түгел. Аеруча хатын-кызга бу авыр эшне үз җилкәләрендә тартып бару икеләтә авырдыр. Әмма безнең җитәкчебез Фәрида Абдулхаевна Рахматуллина җитәкче булып туган да күрәсең, дип башлаганнар сезнең хөрмәткә хезмәттәшләрегез. Мәрьям Абдулловна тормыш иптәше Ирфан Ханафиевич бала оныклары белән, Наҗия Абдулхаевна тормыш иптәше Абдулахат Исмаилович бала оныклары белән. Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәллям әйткән: "Әгәр берәү җитәкче дәрәҗәсенә җитә икән, аның икеләтә җаваплылыгы Хак Тәгалә алдында артачак" дигән. Чөнки ул үз эшчеләре эшендә җаваплы булыр. Аның бу очракта гадел, мәрхәмәтле, аңлый белүе бик мөһим булыр дигән. Инде озак еллар без бер-беребез өчен олы таяныч, терәк булып эшләп киләбез. Фәрида Абдулхаевнаны район күләмендә белмәгән кешеләр юк. Кайсын алмыйк, барысы да аны гел мактап кына, сыкланып кына телгә ала торганнардыр. Башкача булдырып буламысың? Иртә таң белән ул инде аяк өстә. Төннәрен йокысын йокламый бала оныгы янына ашкына. Карыйсың шәһәрдә, карыйсың кайткан, әйдә инде үзе. Өстәвенә юлларда да үзе рульдә йөреп, күп ир атларга да бирешми, хәтта уздырып та тормыш алып бара. Безгә карата да ул бик гадел. Авыр вакытыңда аңлап, тыңлап, кирәк чагында ярдәм кулын сузып, гел яхшылык итеп яшәргә тырыша. Шуңадыр күпчелек эшмәкәрләр үз эшләрен башлап, сыңыннан ташласалар, безнең җитәкчебез бернинди җил давылга бирешмичә, башын күтәреп алга атлый. Без моның белән горурланабыз. Елда кабатланып килсә дә, бу бәйрәмне барыбер адам баласы көтеп ала. Уйламыш ул, һәр яңа бәйрәм әкренләп булып айтканын. Ләкин сиңа ничә яшьләр генә булса да, син якыныбыз һаман шундый ук матур, актив, тынычлык белмәс, эш сөючән, япь-яшь булып каласың. Рөхсәт ит сине матур туган көнең белән котлап, алга табада алмашынмавыңны теләргә. Шундый ук ачык шат булып кал, ярат һәм яратыл. Исәнлек, саулык сорыйбыз Худайдан сиңа бу көн. Саулыктан Худай айырмый тормышың булсын бөтен. Җитәкчебез булсаң да син, дустыбыз дип күрәбез. Ни кадәрле тырышканны әйтмичә дә беләбез. Алда күп максатлар синең, барысы чынга ашсын. Борчыган төрле мәсьәлә югалып артта калсын. Эшләрең гел тауга таба, гел югары үрләсен. Бер кайчан синең күңелең кайгы хәсрәт белмәсен. Котлы булсын, гүзәл булсын барча туган көннәрең. Бәйрәмсез дә шат яшә, нурлы булсын әйләрең. Хөрмәтле Фәрида Абдулхаевна, әлеге матур котлау сәламе белән сезнең бәйрәм иттәсен төгәллибез. Алтын юбилеегыз мөбарәк булсын. Ütsədək qaygırmıyız, Əllə jırlab yaşagəngə biz birlək qarqaymıyız. Eskimər itəbiz, biz yaşıqlar gitəbiz. Yaşda gilinmən kisəkdə jırlab kimər itəbiz. Eskimər itəbiz, biz yaşıqlar gitəbiz. Yaşda gilinmən kisəkdə jırlab kimər itəbiz. Kazan giriyor! Ütsədiklər indişdə stoğana vaqağına. Mirdaşıqlar qaşı qolda biz dostlar yanadına. Eskimər itəbiz, biz yaşıqlar gitəbiz. Yaşda gilinmən kisəkdə jırlab kimər itəbiz. Eskimər itəbiz, biz yaşıqlar gitəbiz. Yaşda gilinmən kisəkdə jırlab kimər itəbiz. Yaşlığına yollarına yalışır. Eskimər itəbiz, biz yaşıqlar gitəbiz. Yaşlı gilindən kisəkdə jırlab kimər itəbiz. Eskimər itəbiz, biz yaşıqlar gitəbiz. Yaşlı gilindən kisəkdə jırlab kimər itəbiz. Yana yürek yanarda öter indi. Dik buna sevik kızganış yaşkımır öter indi. Eskimər itəbiz, biz yaşıqlar gitəbiz. Yaşlı gilinən kisəkdə jırlab kimər itəbiz. Eskimər itəbiz, biz yaşıqlar gitəbiz. Yaşlı gilinən kisəkdə